Сәлем, хайырлы күннәр. Безнең бүген Батылның чираттагы чыгарылышы һәм бүген бездә кунакта Китап радиосы. Кемнәр ул? Ул Китап радиосының баш мөхәррире Алмаз Миргаязов һәм Китап радиосының тапшырулар мөхәррире Гөлинә Шәйхи. Хайырлы сәгатьләр. Сез борчылмыйсыз, күрүемчә, сезнең кәефләрегез бик яхшы. Бик әйбәт бүген. Шешләрегез искиткеч. Үзем шикелле, кактус кашаган. Юк, мин яратып әйтәм. Сез әзер белемнәр тупларга, үзегезнең логикагызны эшкә җигәргә? Проблема юк бөтенләй. Барысы шәп. Юк нәрсәне тупларга ул бик рәхәт, бик җиңел. Димәк, башлыйбыз алайса. Кагыйдәләрне аңлатып үтәргә кирәк бит, әлбәттә. Безнең барлыгы 10 сорау булачак. Һәм алар катлаулыгы ягыннан баллары да аларның төрлечә булачак. Һәм 9 сорау, ахырдагы 10нчы сорау җиңүчегә генә булачак. Бүләк алу өчен. Һәм җавап бирү барышында, әгәр дә сез дөрес җавапны беләсез икән, дөрес җавапны әйтегез. Белмисез икән, логик яктан дөрес җавапка чыгарга тырышыгыз. Ансы да булмый икән инде, дөрес тә түгел, әмма кызык җавапка чыгарга тырышыгыз. Барысы өчен дә баллар булырга мөмкин, барысы да миннән тора. Шуңа күрә башлап җибәрәбез. Беренче сорау. Россиядә машина йөртүчеләрнең 55% нәрсә эшли? Россиядә Сез 55% руль артында борынка йызлый. Бәлки, тик бу безнең җавапка туры килми. Россиядә машина йөртүчеләрнең 55% Нәкъ менә тизлеген арттыра. рульдә булганда инде бу. Рульдә булганда. Китап радиосын тыңлыйлар. Менә ие. Радио тыңлыйлар. Ие. Бу сорауга җавап өчен сиңа 1 балл. Рәхмәт. Чөнки бу артык гади сорау иде. Шуңа күрә дәвам итеп җибәрәбез. Безнең икенче сорау. Ни өчен карт ленивецлар күз алдына китердек бит инде аларның ялкаувицлар булсын инде. Карт ленивецлар яшьләренә караганда күбрәк елмаялар. Слух уйлыйбыз, әйдәгез, бергәләп. Ну, алар тормыш күргән бит инде. Шуңа күрә бәхетлерәк, име? Бәхетлерәк алар әйе. Чөнки моңайып йөрүдән файда булмаячагын беләләр. Кызыган юк. Сезләр елмаю икән беләсезме? Ну, менә карап торышка елмаялар шикелле инде, я. Башларында нәрсә икән белмибез. Булса аларда теге елмая торган матдәләр юктыр дип уйлыйм. Гомумән хайваннарның елмайган хайваннарын мин күргәнем юк, һәм аларның барлыгын белмим. Маймылдан кала. Ну, ярар, елмаю бәхетле булуны күрсәтү мәгънәсендә түгел, менә. Бу инде физиологик тартышу. Нәрсәгә? Уллары яшьләренә караганда күбрәк елмая. Алар карт, аларның берәр нервлар белән бәлки бәйләдер. Менә карт, нервларга да күпмедер. Алар бәлки берәр җирләре авыртканга. Юк, бер җирләрдә авыртмыйлар. Сораганыгыз бар. Аларга бик рәхәт бар да яхшыларның. Запарта Синдә бәлки бер нәрсә бардыр. Ну, күз алдына китерәс бит инде, ленивецлар нинди тормыш рәвеше алып баралар. Алар бик әкрен. Мин кызыксынган юк. Алар күпчелек вакытта Зверополис караганың бармы? Әзгенә карадым, Мин 3 баланы ияртеп алып барып карадым Зверополис. Шунда күрдем ул ленивецларны һәм беренче тапкыр име, моңарчы. Беренче тапкыр күрдем. Аларның ничек кыланганнарын. Алар күпчелек вакытын агачта асылынып уздыралар дип әйтик инде. Менә шуннан уйлап карыйк, менә шулай асылынып торалар инде алар. Аларның биләре тартыла бит инде. Тиреләре тартыла. Шуңа күрә аларның авызлары ерыла. Һәм олыракларның никадәр озаграк асылынып торалар, шуңа кадәр күбрәк елмайган кебек күренә инде менә. Менә бит. Менә 2 балл бу сорауга җавап өчен бу бераз катлаулырак иде, тегесенә караганда шуңа күрә. Син баш мөхәррир булсаң, син 2 балл булган булыр дип Гөлинә Шәйхи. Дәвам итәбез. Безнең 3нче сорау Google турында. Google безнең коллекционер булган икән. Ул туплаган әйберләр кичкенә булганнар, 7-11 сантиметр зурлыкта. Кай вакыт бу әйберләрне ул махсус ясаттырган да заказга. Һәм бу әйбернең нәрсә икәнен белер өчен безгә аның цитатасы белән танышып китәргә кирәк, әмма миннән ахырга өлешен әйтмим. Башыңны әйтәм. Миңа иң зур ләззәт китерә торган әйберләр ул табигатьне күзәтү, үзем генә яшәү һәм кай вакыт кичләрен
нәрсәдер. Менә шуннан шығып, аның нәрсәләр туплаганын белергә кирәк сезгә. Кишләрен. Кишләрен мөһим сүзме? Ну, күпмедер әйе. Күпмедер, юк. Күпмедер Ул әйе, иртә белән эшли күпмедер. аламы? Юк, нишли аламы? Иртә белән эшли аламы? ул эшне? Әлбәттә ала инде. Ну, күпчелек кеше кичке якта. Мин хәтерем ялгышмаса, Гоголь үзенең романнарындагы, әсәрләрендәге геройларның миниатюраларын ясаган. Ягъни миниатюраларын, шул персонажлар. Персонажларын ясаган. Агыштан Нансын белмим. шундай агыштан берәр нәрсә. Менә бу миниатюраларын дигән юнәлеш кирәк китергә кирәк инде. Мгм. Персонажларын түгел, әмма шул тирәгәрәк. Мгм. Миниатюраларын. Моның өчен аңа лупа кирәк булган. Мгм. Чөнки Китаплар, кичкенә китаплар, әйе, әйе, уку белән Әйе. шөгыльләнгән, уку белән улаларны җыйган, туплаган, Әйе. үзе дә ясап торган һәм коллекционировать иткән, Әйе, мини мини- китаплар турында сүз бара, шулаймы? әйе, әйе. Ничек әкрен генә җайлы гына чыктык. Бу Бу җавапка 4 балл, 2 балл, 2 балл. 2 балл. Әйбәт инде. Все, мин пока отключаюсь, Галина Шайхи, давай дегәнне. Дәвам итәбез. Безнең 4нче сорау, ул безнең яңа сәхифә барлыкка килде. Кисәк кенә үзем дә уйламаганда безнең тапшыруда. Бүген генә, хәзер генә. Бүген. Бүген әле генә барлыкка килде ул менә. Эх, безнең заманда дип атала әлеге сәхифә. Бу сәхифәдә безнең Матурна сүз бара. бу сәхифәдә безнең 3 юнәлешкә бәйле сораулар булачак. Хәзер мин сезгә шул 3 юнәлешне әйтәм. Мгм. Һәм сез икегез берне сайлап алырга тиеш буласыз, һәм мин шул юнәлештәге сорауны бирәм. Икегезгә дә бер үк сорау була. Димәк, безнең категориялар дип әйтик инде. Ул музыка, Мгм. яшәү рәвеше Мгм. һәм интернет уеннар. Сайла. Яшәү рәвешендер. Ярыймы? Сез килешәсезме? Мин каршы түгел. Яшәү рәвеше. 5кә 1 булганда авыр бит инде ул. Интернет барлыкка килгәнче бу күренеш мөмкин булмаган. Ә хәзер ул бик еш очрый. Binge watching. Нәрсә ул? Binge. Watch сүзен инглиз теленнән Карый нәрсә? дигән төс. Әйе, карау. Карау. Ә binge ул запой дигәнне аңлата. Шулай ук инглиз теленнән. Туктаусыз карау. Әйе. Смотреть, не переставая, захлеб. Мгм. Нәрсәгәдер. Һәм менә шуны гомумиләштереп әйтеп бетерсәгез, төгәлләштереп. Төгәлләштерә. Төгәлләштерик. Нәрсәгәдер карау. Бер Нәрсәдер туктаусыз карап тору. карау. Нәрсәдер. Әйе. Үзеңә. Watch- Сериаллар карау бәлки. Әйе. Да. Әйе, сериаллар. Туктамыйча сериаллар карауны binge watching дип атыйлар әлеге күренешне. Мин ишеткәнем бар моны. Галина Шайхи бәлки әйтер дип. Менә Сез белә торып та әйтмичә утырдыгыз инде, Инде. Ярар. Алтыга Сезгә бар булганда. сез әле үз башыгызда шутлап та барасыз, димме? Сезгә бу сорауга җавап өчен шулай ук 2 балл. Все, хәзер точно. Юк, алай дөрес түгел. Әйтергә кирәк дигәндә. Дәвам итәбез. Метрода булган һәркем, метрода йөргән һәркем пиндельтюр белән очраша. Нәрсә ул? Көн сайын метрода йөрисең, киләсең, китәсең. Әйдәгез. Пиндельтюр гына күрәсеңдер инде. Аны гына күргәнем бардыр инде. Ну, мин үзем нәрсәен улай бернең улай аталганын белми идем. Сез Чират юк. аңлавымча беләсез. Пиндельтюр. Нәрсә турында сүз барган? Әйе. Беләм, беләм. Метрода йөргәндә. Чират булмый. Ну, Метрода метрога төшү, бару процессында юлда очрый торган әйберләрнең берсе дип карыйк инде. Миңа кешеләр шырый. Пиндельтюрлар шырый сиңа. Пиндельтюр. Төрле. Нәрсә булырга мөмкин Карт ул? һәм яшь, ир-ат һәм хатын-кыз. Ул метрода гына буламы алай бер? Юктыр инде. Ул бик күп җирдә бар. Сез икәүләшеп мине сорау алуга күчтегезме? Без хәзер сиңа каршы уйныйбыз икебез дә. Юк. Әйтегез җавап миңа. Біліп қалайым. Менә Бүген- Гөлинә шулай дип белеп калыйм ди, шуңа Мин күрә белергә сезгә тиешмен. әйтергә туры киләчәк инде. Турникет түгелме ул? Димәк, эскалатор инде. Ә сез шулай дип уйлаган идегез, диме? Мин Шул гомер буе дөрес җавапны беләм дип уйлап утырдыгыз. Әйе. Пиндельтюрны мин
Ойлойдым турникет деп. Ну, турникет исеме бар бит инде менә. Эскалаторның исеме бар, тагын нәрсә анда? Пинделтюр. Пенделтюр. Башка Тағы әйбер бар, ул. бағаналар бар. Анда бар нене әз мобиль кешеләрне күтәрү төшерү җайланмасы бар. Юк. Тагын нәрсә бар. Мөмкинлекләре шикле булган анда кешеләргә бар- менә бар. Юк. Анда бар шикли торган. Әйдәгез, мин бу сорауга җавапны әйтәм дә, берегезгә дә бал бирим дә дәвам Давай. итәбез. Ул ике якка да ачылучы ишекләр. Эй, Дәвам итәбез. рәхмәт. Метро качам анда. Ну, метрога кергәндә бар бит инде алар. Әйе, алар бар анда. Менә шул. 6-нчы сорауга килеп җиттек. Нидерланд телендә Wolkenkrabber дигән сүз бар. Нидерланд телендә. Татарчага ул булып тормаучы дип тәрҗемә ителә. Галәмәт матур. Бик матур, әйе. Нәрсә ул? Булып тормаучы. Әйе. Нәрсә булырга Ну, мөмкин ул? кая Сез уйларга тиеш бит монда, нәрсәгә дип Ага. килдегез соң уйламагач, Әйтегез. әйдәгез инде. Әйдәгез. Тагын бер Булып сорау. тормаучы дигән сүз. Әйе, булып тормаучы. Нидерланд теленнән Wolkenkrabber. Ол ничек әле? Ну, ярар, ансына бәйләнмәгез. Менә булып тормаучы дип нинди әйберне әйтеп була? Ну, аңлавылча бу Клоускрабер. нәрсә дип әйткәч, бу профессия түгел инде, бу кеше түгел. Юк, инде бу ни мөгаен биек йорттыр. Әйе. Шундый тиз. Әйе. Шундай җайлы. Сез сорауларны биреп куясыз алмаста керек. Аңладым мин барсын. Койтык. Сезгә бу сорауга җавап өчен 1 бал микән, 2 бал микән? Миңа җитә ярты да. Җиңдем уже, всё. Ярар, 2 булсын. 2 бал. Син моңайма инде Гөлинә. Просто шулай туры килде менә. Белә булып чыкты, бу кеше бөтен Мин сорауга аны да белгән җавап беләм инде. Белгәнем Ул белә булып белгәнгә чыкты. күрә белеп килдем. Әйе. Һәм булып тормаучы дип тәрҗемә ителсә татар теленә, минем кемнеңдер шигырендә укыган да бар әле аны күктерәү дип әйтелгән вариантында. Неба Миңа- скреп. Әйе, күктерәү. Миңа бик ошый, матур. 2 бал булды. Дәвам итәбез. Һәм безнең 7-нче сорау ул менә бу Шигырене язып куй. Күктәрәү дигән сүз бар. Көктөрөү. Яңа сүз. менә бу планшетта мин сезгә бер рәсем күрсәтәчәкмен. Менә шул рәсемдә нәрсә икәнен сезгә әйтергә кирәк бу. Менә бу. Нәрсә бу? Cat new. Мин беләм нәрсә икән. Ну, монда бик ходы инде. Бу хәйтем. Мин аны исемен искә төшерә алмаячакмын. Мин аны аңладым, но мин аны әйтә алмыйм. Әйдә, аңлаганча гади сүзләр белән аңлатыгыз. Тышкан куркыта торган нәрсәдер инде бу. Әйе, тышкан Мияу- куркыта мияу торган торган. әйбер. Әйе. Инде. Тау чыгара, токка тыккач. Мияулый башлый. Әйе. Тышканнар куркалар. Кошалар. Ни теге коп Капкан түгел. түгел. Копкан түгел. Ул тышканнарны Шундый, куркытыр өчен менә Куелган шундый специальный механик мәче Мяу. була инде бу. Мияу дип утыра. Белмим мин ничә тергәме дә, икегезгә дә ярышар бал биргән, бершәр бал биргән инде. Белмим, Икегезгә дә бершәр белмим, бал белмим, бирәм, белмим, чөнки белмим. икегездә Миңа Тигез бишне кирәк. икегездә бу сорауга җавапка чыктыгыз, әкренләп булса да. Так, безнең хәзер 8-нче сорау. Беренче бөтен дөнья сугышы вакытында Англия пулеметчиклары иртән пулеметлардан түзәмичә генә теләсә кая атканнар. Аннары утырып чәй эчкәннәр. Ни өчен? Нәрсә өчен? Ни Әйе. өчен? Сез алып баручы булдыгызмы соң? Мин яшь Минем- вакытта бар идем. Буын мин- батылга чакыргансыз бит. Минем урынга шикелле. Кебек тоела. Кебек будто тоела, на мое ие. место метишь, да? Әйе, әйе. Яраталар монда килгән кешеләр шулай минем урынга килергә. Дәшми бөтенләй. Уйлагыз сез, уйлагыз. Англия пулеметчиклары. Әйе, иртә белән шулай Аталар да бер ич кая да чәй эчәргә төзәмичә утыралар. генә аталар һәм чәй эчәләр. Менә әйттем бит 4-кә кирәк ди бу дип теге баш эшләгән. Нәрсәгә алар аталар теләсә кая? Әйе, нәрсәгә алар аталар һәм нәрсәгә алар чәй эчәләр На аннары всякий утырып. случай дер инде теге. На всякий случай. Утырып чәй эчәләр алар. Әйе, утырып чәй эчәләр. Моның ярар, бераз гына нәрсә дип әйтим, подкастка Җиңелдән. түгел инде. Аның төп ние менә чәй эчү өчен шикеллерәк килеп чыга инде. Һәм ничек менә бәйләп була пулеметтан атканнар чәй эчер өчен? Ну, Нәрсәгә? Сез беләсезме әллә? ну, пулемет атканда кыза.
Менен бирге эсерлетигиз бул суроолорду. Ну, шунун үстүнө коялар чайник. Мен 4-нче этажда көргөнмүн аны. Ну, Шундан соң шундан соң шундан Койнатып. шулайын дейи. тиги Чай койнап чыккач. Койнап чыкмайынды ул, койнап чыкмайынды ул. Жылынайын бул. Жылынайын дейи. Шей жолотур үчүн получается. Анда бир ярым саат атсам. Пулеметны суутур үчүн мына шулай суу менен. Суу Һәм менен сууна ул- турган пулемет, анын суун агызып Бүкен алат да. мөмкинчилиги Суу жылына- бармы? Суу жыл Жылытуу. Менә ул инде тенденция рәвешендә булмаган инде, көн сайын шундый бер шөгыльләнмәгәннәр инде бар. Биринчи Әмма Бөтен соғыш вакытында пулеметлар суытылган, алар менен мындай булганнар, күп кешеләр булганнар һәм шушы кешеләр арасында суу йөргән. Суу суыткан, атканда нейне. Иначе анда көпшәгә зыян килер иде әгәр дә ул суынып тормаса. Шуңа күрә шушы эчендәге суны жылытыр шиналар аталар да, анасын суын агызып, салкын су салып куялар тагын. да һәр сораудан соң без мин монда күчеп утырам да Гөлнә белән икебезгә сез бераз сөйләп Сөйләштек. бирсәгез була. Мин монда каптым дөртерсең әйткәндә әле генә. Бу сорауга җавап өчен сезгә 5. 2. 2 балл. 2 балл. 9нчы 10нчы балл Глинә белә торган булады, яңа 10 балл бирә, мин җиңнәм. Шулай андый 10 баллык сораулар юк шул Түгел безнең инде, кызганыч. юк инде. Дәвам итәбез. 9нчы сорау. Лев Толстой бер кеше турында менә шулай дип әйткән. Аның бар иҗаты плагиат, пошлость һәм балаган. Ул 200 буе, бөтен 200 ел буе бөтенләй билгесез булган. Ә аның популярлашуына инглизләрнең башка бер талантлы кешегә каршы торырга тырышулары сәбәпче. Аның иҗаты плагиат, пошлость, балаган, 200 ел буе бер нәрсә дә билгеле булмаган. Беләм дип әйтегез инде тагын. Шекспир түгелме? Әйе. Сез билмәгән рәвеш ясамагыз Кем- инде. кем- Бергә кем- сөйләгән Кем сез. файдасына булып чыга инде? Нәрсә кем файдасына? Кемне Кемгә күләгәдә каршы тор? калдыру файдасына? Гёте. Гётене. Гёте. Моннан Әйе. бер сорау туа, менә һәм мин белеп каласым килә нәрсәгә? Нәрсәгә шулай диген. Нәрсәгә шулай дигән? Әйе. Ну, Шекспирның иҗатына карата аның ниндидер проект дип, хәзерге заманга яраклаштырып әйтсәк, проект дип карау булган бит инде. Ул үзе язмаган дип була әйберләрен. Һәм Лев Толстой да шундый карашта кеше булган инде. Аның иҗаты плагиат. Һәм инглизләрнең французларга каршы торуы вакытында шундый инглизләрнең танылган язучылары, танылган шәхесләр язучылар арасында юк булып чыга, шуннан тартып чыгаралар. Имештер ки Безнең Шекспирны. заманда да бар андый хәлләр. Мәсәлән, Борчылма. Безнең Без заманда бит ул хәбин әйтмис. әйтәм икән аны интернетка Без- чыгарасыз. кыз бит инде. Кулагыгызга гына Әйтмис. әйтермен төшендергәч. Мәсәлән, Алмаз Тагирович язган шигырьләрне мин Син, язам. син Да. үз исемең белән чыгарасың. Мин шигырь яза белсәм. Яшел Сез таңда. монда утырмас идегез. 2 балл. Рәхмәт. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Һәм безнең 10нчы сорау, безнең бит әле җиңүчене билгеләргә кирәк 10нчы сорауга кадәр. Бөтенләй шундый нидә утырам, җиңеләйеп монда. Шундый тиз Гөленә бар. җиңде инде. Тиз бара бу. Мин җиңдем, әйе. Ничә балл белән безнең Алмаз абый? 13. Гөлинә дә безнең? 2 балл. Ул чабыйг инде барбыр. Бу ниндидер уникаль очрак. Аның шулай буласын белдем мин. Шуңа күрә шулай борчылдың инде син. Юк, без сөйләшеп төштек. Мин җиңеләм. Башма Харис җиңелә алмый бит инде. Һәм призны икегә бүләбез. Призовой фонд. Бүлмисез призны 2-гә, бүлдертмибез. Хәзер бүләкне алу өчен сорау безнең сезгә генә була, әмма син дә кушылып утырсаң була. Мгм. Башыңа идеялар килсә. Юк, тыңлап торам. Супер приз. Супер игра. Әлеге сорау безнең мин нәрсә дип атала. Хәзер мин Мин нәрсә? әйе, мин улай бер турында сөйлим сезгә. Мине 1868 елда теш табибы уйлап чыгара. Моның өчен ул 2 һава еланы, воздушный змей куллана. Һәм мине спектакль куюда да файдаланып була. Һәм минем ярдәм белән 1942 елда берничә дистә индеец эшле булды. Дистә, берничә дистә индеец. Эшле булды. 42нче елда. Бу стоматологның Уйлап тапкан. ниенә бәйле түгел. Аңладым. Алдан әйтеп куям. Аңладым, әйе. Димәк, һава еланы, воздушный змей, икәү. Берәү түгел, икәү. Икәү. Шулар ярдәмендә. Алар төп әйбер түгел монда. Мгм. Индеецларны эшләткән Индеецларны эшли икән. Бөек Ватан сугышы елларында.
Екінші бүтін дүние соғышы жылдарында. Индейцлар ішлі болған, алар нәрсе ішлейлер. Нәрсе ішлейлер. Индейцлар нәрсе бер шүгірленелер Алар ғыммен? ау білән шүгірленгеннер ғұмыр бойына. Ләкин ол бүтінде 42 жылда ғана шүгірлене башлаганнар түгел. Алар Шулай ук спектакль қоюда файдаланып була. Мында реквизит мәгънәсе күз алдында тотылмайды. Мен шул яқны ойлым тезірек. реквизит спектакль қойғанда. Реквизит түгел. Бармы? Нәрсеге де болса шыға аласың, дұрыс жауапқа болмаса да ниндейдер Реквизит болмағаш, спектакльда қолданылып болғаш. Ниндейдер матди болмаған. Юк, модды ул шуның ярдәмендә дигән шикеллерәк. Шуның ярдәмендә спектакльдә куялар. Тек, ярый, спектакль куйганда нәрсәне кулланалар? Нәрсәләр кулланалар? Суфлер. Юк, бу бөтенләй ул тирәдә түгел. Аны реквизит буларак та кулланып була инде, әлбәттә, әмма монда ул турыда сүз түгел. Реквизит. Ике Декорация буларак. Ике воздушный һава еланы. Алар өстә. Аларга җеп тагылган. Җептең бер башы бу оста. Шулаймы? Шушы ике җепнең ике башы алар нәрсә эшли? Чөнки өстә нәрсәдә булса ясау. Нәрсә эшли алалар? Ул бу әйбер белән дәүләткә мөрәҗәгать итә, аларга акча сорый моны камилләштерергә, моңа бирмиләр акча. Ул үлер алдыннан әйтеп тә калдыра, менә мине кабул итмәделәр, минем бу әйберемнән киләчәктә мин ышанам, кемдер моның белән шөгыльләнәчәк һәм җиренә җиткереп эшләячәк аны дип, һәм шулай була да. Мен күз алдыма нормальный бер кимет деген вакцина дигән. Ул вакытта ул әйберне уйлап табучыларның берсенә әле 9 яшь кенә була, әле берсе әле тумаганда була. Тумаган. Азактан инде шуны камилләштереп бетерүче кешеләрнең берсе. Тумаган булгач. Уйлап табучы кешегә 9 яшь була. Бу бу стоматолог шундый экспериментлар белән шөгыльләнгән вакытта, шундый прототипын уйлаган вакытта, аңа 9 яшь була. Ул вакытта ул стоматолог булмый. Юк, инде мин стоматолог турында әйтмим бит. Азактан шулай берне уйлап чыгарачак һәм Аны бит стоматолог уйлап чыгарган дип әйттегез, ничек инде? Прототипын аны камилләштереп эшләп бетерергә мөмкинлек бирмиләр. Аңа бик зур күләмдә акча кирәк була ул вакытта. Әмма азактан аны җиренә җиткереп эшләп бетерүчеләр табыла. Һәм шуларның берсе рус кешесе. Индейцлар. Белмим. Җиңелсен дигәнсә. Ярар. Барбар сез җиңүче булып калдыгыз, бүләк кенә булмый, бүләк безнең кадерле кактусыбыз иде, ул безнең Аллага шөкер безнең белән калачак. Ул радионың прототипы. Ул 190 метр биеклеккә шундый чыбыклар беркетә җиргә, һәм алар күтәрелеп торсынга аларны воздушный змейлар белән беркетә, һәм шул рәвешле ул 22 километрга элемтә урнаштыра. Һәм ул 9 яшьлек, ул вакытта Попов. Индейцлар причем 9 яшь була. Алар икенче бөтен дөнья сугышы вакытында Америка нинде, шәсендә була инде. Разведкасында шифровальщик, радистлар булып эшлиләр. Димәк, шулай итеп. Шундый гади берне таба алмадым. Гади юк түгел инде. Котлаулы. Әмма сез бик аптыраттыгыз мине, чынлап та. Мин шулай Аптыраттымы, шаккатырдымы? Аптыраттыгыз. Дөрес сүз түгелме? Аптыраттым, ул теге жанга тидең, нервга тидең дигән сүз. Юк инде. Шаккатырдыгыз була. Шаккатырдыгыз була, значит. Удивили. Сокландым мин сезгә, кыскасы. Алай ярыймы? Шуймы? Сокландым бик каты. Ничек сокланганым. Рәхмәт килгәнегез өчен. Шундый тиз булды бу, көтелмәгәнчә тиз булды. Демәк, безнең җиңүче китап радиосының баш мөхәррире Алмаз Миргаязов һәм икенче урынны алды. Китап радиосының 2 бал белән. Тапшырулар мөхәррире Галина Шәйхи икенче урын. Алкышлар икебезгә дә. Өченче урында Гүзәл үзе. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганга. Шуның белән шул. Ярый, уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Тагын чакырыгыз. Бик күңелле булды. Стилегез ошады.
Рахмет. Алып инеп китәрбез кебек шикелле. Рахмет. Сау булыгыз.